Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі чыгарылышының төп темалары. Ең зур бәйрәмнәрнең берсе. Безнең өчен мөселманнар өчен бик зур бәйрәм. Балалар белән гает намазына килдек. Мөселманнар ураза гаетен билгеләп үттеләр. Хәйрия табына. Мәчеткә чакыру сайын килергә тырышабыз. Үзәк мәчеткә физик мөмкинлекләре чикләнгән шәһәрдәшләрне кунакка чакырдылар. Төрле яклы ярдәм Түбән Каманың уку йортларының берсендә фронт өчен кирәкле металл детальләр ясый башлаганнар. Олы яшьтә дә күңеле көр, Бөек Ватан сугышында катнашучының тол хатыны 98 яшен билгеләп үтте. Үзегез белән паспорт һәм медицина иминияты полисын алырга онытмагыз. Иртәгә үзәк базарда күчмә флюромобиль эшләячәк. Түбән Кама шәһәре һәм районында яшәүчеләр ураза гаетен каршы алдылар. Ул Рамазан ае тәмамлану хөрмәтенә үткәрелә. 29 көн дәвамында дин тотучылар таң атканнан алып кояш баеганчыга кадәр ашау-эчүдән тыелып саваплы гамәлләр кылдылар, бергәләп ифтар ашлары уздырдылар. Дини бәйрәмнең төп тантанасы матур гадәт буенча үзәк мәчеттә узды. Гаетнең иң матур мизгелләре алдагы видео язмада. Бәйрәм иртәсе мөселман дөньясы ураза гаетен каршылый. Үзәк мәчет залы шыгрым тулы. Олысы да, кечесе дә вәгазь тыңларга киләләр. Намазны да бергәләп укыйлар. Намазга килүче мөселманнар арасында Түбән Кама районы башлыгы белән Россия Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин да бар. Радмир Биләев шәһәрдәшләрне ураза гаете белән тәбрикләп, Татарстан рәисе исеменнән котлау сүзләрен җиткерә. Тагын бер тантаналы мизгел Түбән Каманың элеккеге башлыгы Әхтәс Галиәхмәтовка бүләк тапшыру. Җәмигъ мәчете мөхтәрәм Түбән Камалы җитәкчелек иткән чорда торгызылган. Быел иман йорты төзелүгә 30 ел тула. Бәйрәм көнне намаз уку мәчет ишек алдында да оештырыла. Ураза гаете мөселманнар өчен зур бәйрәмнәрнең берсе. Ул Рамазан ае тәмамлану хөрмәтенә үткәрелә. 29 көн дәвамында дин тотучылар таң атканнан башлап кояш баеганчыга кадәр ашау-эчүдән тыелып, изге гамәлләр кылырга тырыштылар. Дугада булдылар. Һәрберебез дугада, күкләребез, илләребез, көннәребез имин булсын. Аллаһ Тәгалә инде безгә җиңеллек бирсен, уңышлар бирсен. Зурларны хөрмәт иттек, яшьләрне тәрбиялик, шул бер матур гаилә булып яшик. Ураза гаетендә садака бирү, кунакка йөрүшү, тәмле ризыклар пешереп сыйлану матур гамәл булып санала. Түбән Камалылар бер-берсен бәйрәм белән кутладылар. Бүген безнең өчен мөселманнар өчен бик зур бәйрәм. Балалар белән гает намазына килдек. Барлык Түбән Кама шәһәре кардәшләрне шушы зур бәйрәм белән котлыйм. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, изге гамәлләребез кабул булсын. Мин кичкенә чакта мәчеткә йөри башлаган идем. Миңа бик нык ошады ул. Намазлар укый башладым. Даже Аль-Фатиханы до сих пор наизусть беләм. Тоткан уразаларыбызны кабул итсен иде. И Раббым Аллаһ барыбызны да гөнаһларыбызны кичереп, bütün гамәлләребезне, изге гамәлләребезне кабул итсә иде Раббым Аллаһ. Дөньяларга тынычлык насыйп итсен Раббым Аллаһ. Без ел сайын шулай гаиләләр белән, туганнарыбыз белән җыелышып, бергә табыннар оештырабыз, бер-беребезгә бүләкләр бирәбез. Мәсәлән, менә пакетлар эчендә безнең бүләкләр инде балаларга тәм-томнар таратабыз инде. Шундый күңелле итеп үткәрәбез. Әлхәмдүлилләһ, шундый матур көнне бөтен Түбән Кама шәһәр кардәшләребезне, шәһәрдәшләребезне шушы матур бәйрәм белән котлыйсы килә. Дөньяларыбыз тыныч булсын һәм уразаларыбыз кабул булсын.
Бәйрәм чаралары Түбән Кама шәһәре һәм районының барлык мәчетләрендә дә узды. Быел гает изге җомга көненә туры килде. Ул ураза бәйрәменә тагын да ем өстәде ди дин кардәшләр. Ураза бәйрәме уңайыннан үзәк мәчеткә физик мөмкинлекләре шикләнгән шәһәрдәшләрне һәм аларның якыннарын кунакка чакыру гадәткә кергән. Гаетнең икенче көнендә алар өчен хәйрия табыны әзерләнә. Быел 100 кеше килгән. Бәйрәмгә төрле милләт вәкилләрен чакыралар. Мөселманмы, православие динен тотучымы, иң мөһиме шәһәрдәшләрнең кәефләрен күтәреп, шатлык бүләк итү. Салих хәзрәт Ибрахимов вәгазь сөйли. Бүген ул айруча тантаналы төстә яңгырый. Түбән Кама районы имам мөхтәсибе физик мөмкинлекләре шикләнгән шәһәрдәшләрне ураза гаете белән котлый. Без мәчеткә чакыру сайын килергә тырышабыз. Безнең күтәренке хәл белән килдек. Ифтар, садакалар килделәр, алдылар безне ел сайын чакыралар монда мәчеткә. Гаетнең икенче көнендә көчле рухлы шәһәрдәшләр өчен хәйрия табыны әзерләнә. Быел бәйрәмгә 100 кеше килгән. Аларның битендә бик кыен аларны чакырачалар, шул хәтле яхшы була үзләренә дә безнең өчен дә бик әйбәт була аларны чакырып шушлай хөрмәт иткәч, алар да бик киләләр инде. Рәхәтләнеп монда утырсыннар, бергә җыелышсыннар, бер-берсенә аралашсыннар. Шул итеп яхшы гына үткәрергә ясын мәҗлесләрне. Бәйрәмгә төрле милләт вәкилләрен чакыралар. Мөселманмы, православие динен тотучымы, иң мөһиме шәһәрдәшләрнең кәефләрен күтәреп, шатлык бүләк итү. Киләсе кыскартылган эш атнасы май айында көтелә. Республиканың җитештерү календаре буенча 1 майдан 3-сенә кадәр, җиңү көнендә 9 майдан 11-нә кадәр эшләми торган көннәр булачак. Шул ук вакытта Татарстанлар өчен өстәмә ял көне дә каралган. Ул Россиянең башка төбәкләрендә юк. 27 майда чәршәмбе Корбан бәйрәме билгеләп үтеләчәк. Бүген индустриаль техникум студентлары махсус хәрби операция ветераннары белән оралаштылар. Очрашу батырлык дәресе кысаларында үткәрелә. Яшьләр хәрбиләргә кызыксындырган сорауларын биреп, үз эшчәнлекләре белән дә таныштырдылар. Уку йортында танкка каршы кул ярдәмендә эшли торган гранатомет өчен пирохотниклар ясый башлаганнар. Ул фронт өчен кирәкле металл детальләр. Эш тулысынча цифрлаштырылган, аларны ЧПУ токарь станогы ярдәмендә ясыйлар. Бүген беренче партияны тапшырдылар. Әлегә 20 дәнә. Тиздән яңалары әзер булачак. Индустриаль техникумында бу эшнең мөһимлеген аңлыйлар. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Бийик Ватан сугышында катнашучының тол хатыны Рәмдә Шәрифҗан кызы Камардинова котлаулар кабул итә. Мөхтәрәм шәһәрдәшкә 98 яшь тула. Гомер бәйрәмен юбиляр яхшы кәеф белән каршы ала. Кунакларга тормыш сәхифәләре турында сөйли. Аның истәлекләрендә Бийик Ватан сугышы елларында Сталинград өчен сугышкан ире турындагы хикәя аерым урын алып тора. Ул үзе авыл хуҗалыгы өлкәсен үстерүгә өлеш керткән, умартачылык белән шөгыльләнгән, чәчү материалының сыйфаты өчен җаваплы булган. Ире белән Түбән Камага 1986 елда күченеп килгәннәр. Олы яшьтә дә бүгенге ил көн яңалыкларыннан хәбәрдар булып, балаларына, оныкларына хәерле көннәр, сәламәтлек теләп, дугасын кылып яши. Түбән Кама бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш көненә кушыла. Иртәгә Төзүчеләр проспектындагы үзәк базарда күчмә флюромобиль эшләячәк. Шәһәрдәшләр иртәнге 10-нан көндезге 1-гә кадәр үпкәләрен тикшерә алачаклар. Хезмәт түләүсез, ул авыруларны иртә ачыклау өчен тиз, җайлы һәм нәтиҗәле ысулларның берсе. Медицина хезмәткәрләре флюорографияны ел сайын үтәргә киңәш итәләр. Әлеге тикшерүне узу өчен Түбән Камалар үзләре белән паспорт һәм мәҗбүри медицина иминияты полисын алып килергә тиеш. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.